всему на удивление, это наш фонтан. Он очень так это придает гордость нашему городу и вообще нашему парку. Әлбәттә, шәһәр паркын ниһаять нурлатылар күпләп һәм яратып йөри торган ял итү урынына әвелдерүдә узган елда төзелгән фонтанның өлеше зур. Кояшлы матур көннәрдә сафландыра торган су бөртекләре үзенә тартып тора. Өлкәннәр, балалар, яшүсмерләр киеренке эш көненнән соң биредә һәркем иркен сулап куя. Безгә бик ошый бу парк, монда яхшы иттереп велосипедта йөрибез без. Тигез юл монда, бернидә машиналар йөрми монда. Без минем дустым белән монда йөрибез гел. Берничә көн техник сәбәпләр аркасында фонтан эшләми торачак. Әмма аннан калада паркта ял итү мөмкинлекләре җитәрлек. Яшел ширәм, уңайлы утыргычлар, музыка, нурлатылар исә киләчәктә паркның тагын да заманча булуына өметләнә. Парк үзгәрде инде әскәне. Безгә парк ошый, монда матур булды. Но балалар өчен монда карусельләр җитми, балаларга уйнарга монда урыннар юк. Но парк матур, безгә ошый. Я хочу, чтобы парк еще чуть-чуть озеленился, то есть еще деревьев здесь, чтобы побольше было. Парк тагында заманчарак булсын иде. Балалар белән уйнарга, җиргә. Шәһәр паркы төзелеше дәвам итә. Коймаларны тотып бетереп, үзәк капкаларны бизәкле койган тимердән эшләнгәненә алмаштырырга ниятлиләр. Шуларга өстәп паркка керү юлларын да ясарлар дип өметләнәләр шәһәрлеләр. Һәр хәлдә башлангычы яхшы. Мондый очрашу урынын үзгәртмәсәң дә була.